Менә безнең белән әңгәмә кара хәзер безнең Хәлил абый Фәрдиев. Хәлил абый, сезнең машина йөртү стажыгыз ничә ел әле? 71 елдан. 71 елдан бeri siz машина йөртәсез. 50 ел дип әйтәбез инде, әйме? Бу бик тә күп вакыт инде. Менә шушы вакыт арасында сез юл транспорт һәлакәтләренә очраганыгыз булмадымы? Үзем булмады, но агач ботагы машина өстенә төште. Зөлеп. Үзегезгә зыян килмәде инде, әйме, машинага гына? Юк, машинага гына. Менә безне кызыксындыра инде балалар белән булган төрле вакыйгалар. Менә сез бит инде юлларда йөреп торасыз. Балалар үзләре ничек тоталар алар юлларда? Хәзер нормаль дип уйлыйм мин. Тиешле юлдан гына чыгалар инде, зебрадан гына, тиеш булмаган җирдән чыкмыйлар. Яшел төсле. Хәзер күп мәктәп баласы нинди саклый, бу кагыйдәләрне, по-моему. Хәзер шулай дисез, элек ничек иде соң ул? Элек икенче төрле идеме? Элек без туктап тормыйдык, әлегә пешеходны үткәрмидек. Хәзер генә ул үткәрәбез. Алай икән. Без пешеходка сигнал биреп, юлдан куадырык. Ул вакытта кагыйдәләр шунда идеме әллә? Кагыйдә шунда иде. Алай икән. Балалар бит инде юлларда дөрес чыга дибез инде, әйме? Менә олылар үзләре ничек тоталар юлларда? Алар дөрес үтиме соң кагыйдәләрне? Олылар? Олы кешеләр. Олылар да үти. Только бик начар йөргән яшьләр, анда ниләр үзен-үзе тоткан водительләр күп. Алар нәрсәләрне эшләрләр инде? Нишләрләр? Олар кичтерәләр, нитәләр, каршына килеп туктыйлар да, юл бир дип басып торалар. Күбрәк хатын-кызлар. Алайса, димәк, җәяүләргә караганда машина йөртүчеләр үзләре куркынычлар. Менә без моннан чыкканда 4 машина тезелеп баштык. Каршыда бер хатын-кыз безне 10 минут тотты. Үткәрмәдеме? Үткәрмичә. Яңадан соң инде күп машина җыелгач кире артка чигеп үткәрде. Ул бер генә машина басады. Менә сезнеңчә ничек кешеләрнең шулай үз-үзләрен тотышлары нәрсәгә бәйле соң? Ничек соң кешеләр хәзер шундый гаиләләр дип әйтик? Заман икенче бит. Һәр акчага күбрәк. Барсына да акча кирәк шул. Алай икән. Ярар, сезгә әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә имин юллар телибез. Барсы да әйбәт кенә булсын. Рәхмәт.